саламатсыз. Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лина Хасеншина. Горюю, сожалеем. Калабызда Украинада махсус операцияда халак булган якташыбыз белән хушлаштылар. Аларның даны үлмәс, исемнәре йөрәккә уелган. Бөек Ватан сугышында җиңүнең 77-нче язын каршыладык. 7-нче классны бетергәчтен урман кисәргә җибәрделәр, 14 яшемдәем. Габдрахманда тыл хезмәтчәннәренә багышланган һәйкәл ачылды. Бүген әлмәтләр Украинада махсус операция вакытында батырларча халак булган 27 яшьлек Руслан Язданов белән хушлашты. Аны озату мәрәсиме Нефтче мәдәният сараенда узды. Русланны соңгы юлга озатырга иң якын кешеләр һәм шәһәр халкы килгән иде. Шурада район башлыгы Тимур Нугманов та катнашты. Горюю, сожалеем, но при этом бесконечно гордимся, то, что рядом с нами есть такие ребята, которые готовы в самую трудную минуту встать на защиту интересов Отечества. Руслан Язданов 1995 елның 28 февралендә туган. Калабызда 11-нче урта мәктәптә белем алган. 2013 елның 12 декабрендә ул хәрби хезмәткә чакырыла. 2016 елның 4 апреленә контракт буенча хезмәт итә. Кече сержант 31-нче аерым гвардия десант-штурм бригадасы укучылар бүлеге снайперын батырлык ордены белән бүләкләделәр. Русланны Әлмәтнең 6-нчы зиратында җирләделәр. Луч телекомпаниясе коллективы Руслан Яздановның якыннарының тирән кайгысын уртаклаша. Һәр гаиләгә югалту да алып килгән, ватандашлары өчен горурлык та китергән Бөек Ватан сугышының тәмамлануына быел 77 ел. Калабызда нефтчеләр ярдәме белән бу көнне зур бәйрәм һәм тантана иттеләр. Калабызда җиңү бәйрәме мәңгелек утка чәчәкләр салудан башланды. Иртәнге 7-дән үк бирегә халык килә башлады һәм мәңгелек утка халык агымы 3 сәгать дәвам итте. Һәр гаилә тарихында эз калдырган сугышта шаһит иткәннәрне искә алырга килүчеләр арасында район башлыгы Тимур Нугманов, Татнефть компаниясе генераль директоры Наил Маганов, башкарма комитеты район предприятие җитәкчелеге Әлмәт халкы һәм кунаклары. Мин сезнең барыгызны да тәбриклим җиңү бәйрәме белән. Үз моннан соң бердә сугышы да булмасын, ишүше булганнарын гына бәйрәм итеп яшәргә булсын. Батыр ватанпәрвәр якташларыбызны искә алырга Бөек Ватан сугышында катнашкан, тылда хезмәт кылган кешеләр, фронтчыларның балалары җыелды. Гомер буена без рәхмәтле булырга тиеш. Безнең буыннар, яшь буыннар, балаларыбыз аны белергә тиеш. Һәм бу җиңү турында без һәр вакытта да истат тотарга тиеш җиңүне. Бер вакыттан башка. Сугыш бөркә булмасын. Дөньялар тыныч булсын. 1418 көн барган сугыш Советлар Союзының 26 миллионнан артык кешесенең гомерен үзе. Әлмәт районыннан барлыгы 20 меңнән артык солдат җибәрелә. 4 ел барган сугышта 8 мең ярымнан артыгы ятып кала. Калабызга парад кайтты. Әлмәттәге җиңү парады алдыннан туры эфирда илебез президентының котлавын карадык. Калабызның үзәк урамыннан оркестр астына хәрбиләр колонналары узды. Аларны төрле оешмаларның хезмәткәрләре һәм бәйрәм формасында укучылар алыштырды. Җиңү көне уңаеннан оештырылган бәйрәмгә меңләгән халык җыелды. Шул исәптән Бөек Ватан сугышы ветераннары да. Кызганычка елдан-ел аларның саны кими. Парадта катнашучылар да инде бармак белән санарлык булып бара. Быел бәйрәм түрендә нибары дәһшәтле сугыш елларын узган 6 кеше һәм 22 тыл хезмәтчәне. Этот праздник действительно значим для нас, особенно в этом году, в эту минуту. Мы безмерно благодарны поколению победителей, которых, к сожалению, осталось не так много. Парад барышында Калабызның тынлы оркестры чыгыш ясады. Аларны Ленин мәйданында урнашкан үзәк сәхнәдә Әлмәт музыка коллективы халык уен кораллары ансамбле концерты Әлмәт үзешчән артистлары алыштырды. Җиңү мае программасы кысаларында солдат җыры фестивале, пионерлар оешмасы экспозициясе, эзләнү отрядлары, иҗтимагый хәрби патриотик оешмалар һәм шәһәр предприятиеләре күргәзмәсе, мастер-класслар, гастрономия ярминкәләре оештырылган иде. Очень впечатляюще, выглядит, замечательный праздник. День Победы для нас он все равно народный такой праздник наших дедов и отцов. Сегодня насыщенная программа была. Мы ходили всей семьей возложить венок к могиле неизвестному солдата.
Biz җиңүче илнең варислары, Бөек Ватан сугышы каһарманнары оныклары безнең җилкәдә дәһшәтле еллар истәлеген саклау, әби-бабалар данын киләчәк буыннарга тапшыру бурычы да тора. Нәкъ менә шул идеяны алга сөреп, илебездә Бөек Ватан сугышы геройларын үлемсез полк итеп тергезделәр. Быел да бу акцияга күп санлы әлмәтләр кушылды. Үлемсез полк беренче мәртәбә 2012 елның 9 маенда Томск шәһәрендә оештырыла. 2013 елда бу акцияга илебезнең 15 шәһәре, шул исәптән Мәскәү һәм Санкт-Петербург халкы да кушыла. 2019 елда үлемсез полкта дөньядагы 115 ил атлый. Россиянең 3700 шәһәр һәм муниципаль берәмлекләреннән барлыгы 10 миллион кеше катнаша. Бу минем әти хезмәт иткән Балтфлотта, моряк. Блокадный Ленинградный защищал и сугышны бетергән Кенигсбек. Әти безнең сугышка киткәндә әле аңа 21 яшьтә булмый. Ул сугышта 7 ел хезмәт итә. Бөтен бик күп кешеләр инде үлеп калдылар. Безнең авылдан да бик күп кешеләр үлеп калдылар. Но безнең әтиләрне яңадан кайтарып җибәрмичә сугыш беткәчтендә Бүтүнүсүн аларның 2 елга Япон границасына җибәрәләр. 2 ел үлемсез полк онлайн форматта узган иде. 77-нче җиңү язында Әлмәт халкы үз геройларының фотолары белән Ленин урамыннан уза. Үлемсез полк, бессмертный полк акциясы уздыру традицияга әйләнде. Аның максаты Бөек Ватан сугышында ил азатлыгын яклап, яу кырында ятып калган, утлы фронт юллары аша узган туганнарының, бабайларның якты истәлеген мәңгеләштерү. Очень так будоражит, потому что наши деды воевали, и это очень волнительный момент. Вообще гуляли по улице Ленина, принимали в торжествах участие. Все здорово, благодарим за такой праздник. Были везде, и на возложении, и на параде, и на бессмертном полку. Были везде, все хорошо, все очень нравится. Атмосфера классная, спасибо большое, праздничное настроение. Җиңү бәйрәмен районыбызның барлык авылларында уздырдылар. Тантаналы митинглар 7 майда ук узды. Шуларның берсендә Габдрахман авылында безнең иҗат төркеме дә булды. Рәдифә Нугманова дәвам итә. Габдрахман авылындагы тантаналы митингта нибары 7 генә калган тыл хезмәтчәне, сугыш чоры балалары, Бөек Ватан сугышында җиңү китергән солдатларның дәвамчылары катнашты. Алар сугышта башларын салган авылдашлар истәлегенә ачылган һәйкәлгә чәчкәләр салды. Мәрхүмнәрне 1 минутлык һәм дуга белән искә алды. Бөек Ватан сугышында таякның иң авыр башы балалар, хатын-кызлар һәм олы яшьтәге әби-бабайлар җилкәсенә төшә. Нәкъ менә аларның тырышлыгы белән завод-фабрикалар эшләп килә. Нәкъ менә аларның тырышлыгы белән авылларда, колхозларда иген үстерелә. Бүген Габдрахман авылында булган тантанада нәкъ менә тыл хезмәтчәннәренең исемнәрен мәңгеләштерү процессы булды. Биредә тыл хезмәтчәннәренә багышланган һәйкәл ачылды. Һәйкәлдә сугышчыларның авырлыкларын үз җилкәсендә күтәргән балалар, хатын-кызлар һәм картлар, сугышчыларны транспортлы, тыл хезмәтчәннәренең хезмәтен җиңеләйтү бәрабәренә илне ипеле иткән атлар мәңгеләштерелгән. Әлеге композицияне булдыру уе Габдрахманда 2018 елда туа. Якташлары Тахавуддиновлар һәм Җәләевләр гаиләсе ярдәме белән аны тормышка ашыралар. Ул Екатеринбург шәһәрендә бронзадан коела. Әлеге композиция күренекле скульпторлар Дмитрий Постников һәм Александр Суворов тарафыннан эшләнә. Аларның эшләрен Ноябрьск, Салихард, Пермь, Тобольск, Сургут һәм Ижау калаларында да очратырга була. Без авыр бик сугыш вакытлары, авыр вакытларны кичердек инде. Сугыштан кайтучы абзыйларыбызны, танышларын, белгәннәрен әйтеп сөенешеп каршы алдык. Балалар кайсы җылы, кайсы сөенеп каршы алды. Менә шул сугыштан соң инде шүтки дә тормышлар әле җиңеллек булмады. 7 классны бетергәчтен урман кисәргә җибәрделәр, 14 яшемдәем. Улылар рәтенә 14 яшьлек бала дип тормадылар, кеше саны булгач, нурны тутырып эшләргә кирәк. Шабата киеп, шабаталарыбыз иртән чыгу белән юешләнеп катарлар иде. Кичтән кайткач шуларны куптарып алып кибәргә куядыр, ул кипмидер. Квартирага кергән кешенең дә ие шундый гына.
Тантанага җыелганнар бу хикәйгә дә чәчкәләр салды, бәйрәм Габдрахман Үзчәннәр коллективы чыгышлары белән үрелеп барды. Радифа Нугманова, Вадим Тарасов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бөек җиңүнең 77 еллыгын бәйрәм итүгә багышланган тантаналы чара Азнакайда да узды. Анда җиңү яулаган хөрмәтле ветераннар, тылда армый-талмый хезмәт куйган апалар, тормышның бар михнәтен татыган сугыш чоры балалары, барча азнакайлар катнашты. Барлык нечкәлекләр махсус хәбәрчебез Илмира Шәрифуллина репортажында. Җиңү көне илебез тарихына мәңгелеккә уелып калган иң улуг бәйрәмебез. Азнакай районыннан гына да фронтка 16 меңнән артык кеше киткән. Аларның 8 меңнән артыгы яу кырында ятып калган. Чара шәһәрнең җиңү мәйданында тантаналы митинг белән башланып китте. Алга таба Үлмәс полк шәһәр урамы буйлап җиңү паркына хәрәкәт итте. Азнакайлыларны Дәүләт Советы депутаты Таһир Хадиев бәйрәм белән тәбрикләп иң җылы теләкләрен җиткерде. Бик зур бәйрәм. Менә күз алдыгызга шуны гына китерегез. Сугыш барлыгы 1418 көн барган. Шушы дәвр эчендә 1410 шәһәрне, район үзәкләрен җибәргәннәр. Шәһәр стадионында җиңү көне бәйрәм парады театральләштерелгән тамаша белән дәвам итте. Азнакайда җиңүнең 77нче язын 8 бөек ватан сугышы ветераны каршы ала. Шуларның берсе минем янәшәмдә Зиннур абый һәм Гайнулла абый. Аларга иң зур хөрмәтебез. Безнең әти сугыш башлану белән фронтка призываться ителде инде. Австрия, Венгрия, Германия фронтларында катнашты инде. Бүген әтигә 98 яшь тулды. Әтине чын күңелдән бүтән 5 малай исеменнән бүгенге бик зур бәйрәм белән котлыйбыз. Бүген районда 110 солдат тыллары, 405 тыл ветераны һәм 3000гә якын сугыш чоры балалары яши. Безнең илебез кебек матур ил җир шарында юк һәм булмаста. Без бәхетле халыклар. Бәхетле җитәкчеләр кулында яшибез. Без бәхетлеләр һәм шушы дәвам итсен идем. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лина Хәсәншин һәм монтаж операторы Олия Берамалова сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыйк.